Оешмаларның җитәкчеләренә сүз бирик әле. Рәсих әфәнде, берничә генә сүз, ничек безнең Галәй авылында бүгенгесе көндә милләттәшләребез укыйлар, яшиләр һәм гореф-гадәтне саклыйлар икән? Рәхмәт. Безнең районда өч татар зур авыл, дүртесе бәләкәй. Шуларның без ничек тә үзебезнең гореф-гадәтләрне, татар телен үстерүгә тырышып, үзебезнең милләтебезне, динебезне сакларга төрле чаралар үткәреп яшәп ятабыз. Шушы җиде авылның берсе инде шы Гали авылы. Ул инде Россия илендә 4200 татар авылы булса, шушы 4200 татар авылының иң күп дәрәҗәле урында торучы татар авылы. Без инде үзебез Унынчы елны беренче татар авыллары арасында сабак үткәрдек. Беренче булып татар авыллары арасында ат чабышлар үткәрдек. Менә инде үткән елны беренче булып Самар өлкәсендә агротуризм ачып җибәрдек. Ул инде направление Россия Федерациясенең бер направлениесе татар вообще авылларын саклап калу турында. Без бүгенге көндә беләбез, Менә әле господин Гатин да әйтеп китте, татар авылларында мәктәпләр бетә, татар теле бетә. Дөрес, бетә, халык яшьләр китә. Ә ул бит ничек без ул татар мәктәпләрен саклап калыйк, әгәр анда бала булмаса, укырга кеше булмаса. Аның бит шунысы бар. Шуңа күрә авылларда, авылларда эш урыны, ял урыны, Балалар садиклары, шушы эшләр кирәк. Менә безнең Гали авылына атна саен, нимәсән, аена бер обязательно берәр делегация килә. Менә үткән атнаны Чирмешән районы килде. Татарстан, Россия буенча лидерлар булса да, безнең авылга килеп үрнәк ала килделәр. Безнең Самар өлкәсендә 28 татар авылы. Алар да килсен иде. Мин мактанып әйтмим, менә ничек эшләргә, ничек торырга. Бүгенге көндә безнең Гали авылында эш урыннары, Аллага шөкер, бар. Даже дефицит кадров. Менә миңа хәзер кирәк бер биш яхшы егет. Юк, барсы эштә. Миңа да 70 кеше, бер фермерда 50 кеше, тагын бер фирмада 30-40 кеше. Менә шулай 5-6 крупный предприятиеләр, яшьләр бетте. Алар үзебездә. Эшлиләр, Аллага шөкер. Менә агротуризм дигәндә дә әйтеп китәсе килә, шундый направление, ул тоже кирәк направление, без аны үткән елны ачып җибәрдек, ял урыны. Менә әле Яңа елның ниләрендә, ялларында көненә бишәр кеше килеп ял итеп китте. Самарадан, Тольяттидан, Атратдан, төрле җирлекләрдән. Алар киләләр дә, алар бит ял итәргә килгәч, кеше ял итәргә килгән кеше акчаны жәлләми. Магазиннарда бурыч күтәрелде. Заправкада бензинны салып өлгерә алмыйлар. Пекарня ипи пешереп өлгерә алмый. Шушы авылның бюджетына керә бит. Менә шулай итеп авылларны сакларга. Быел авыл исәбенә правительство уже Министерство образования решило садик. Безгә ике ел эчендә садик ясыйлар. 90 балага. Безнең бала туу, Аллага шөкер, 20-дән дә ким бала тумый. Школ мәктәптә 300-дән артык бала укый. Дин тәрбиясе. Безнең үзебезнең Гали авылында мәдрәсә эшләп килә. Үзебезнең Мәдрәсәдә укытучылар мәктәпкә дә барып дин тәрбиясе бирәләр, основы ислама. Ул беренчедән барыбызда да билгеле ул. Дин тәрбиясе, ата-әнә тәрбиясе, мәктәп тәрбиясе алган бала гына безнең обществога кирәкле бала була. Менә шулай шушындый авыллар кирәк. Килегез, рәхим итеп. Карагыз, ничек торалар татар авылларында. Авылларны бетермик, без күбебез менә утыручылар барыбыз да авылдан чыкканнар. Авылларыбызны онытмыйк. Менә безнең үзебезнең Гали авылыннан чыккан предпринимательләр, бай предпринимательләр авылга ярдәм итеп торалар. Үткән елны мәчеткә миллионлап акча биреп бер ханыбыз ханыбыз мәчеткә ремонт ясады. 10 миллион Мәчеткә ремонт ясатты. Ә быел мәктәпкә ясата, ун миллион артык акча биреп. Без шулай итеп аларны ничек кызыктырдык? 5 ел элек без аларны җыйдык барысын да. Бөтен шәхесләрне, үзебезнең Гали авылыннан кемнәр бар, аты без әйтәбез бит. Менә шәһәргә китте, кем баласы китте, кая икәнен белмибез. Без аларны барысын да җыйдык. Йөздән артык кеше җыйдык. Безнең, оказывается, генераллар да бар. Докторлар да бар, профессорлар да бар, писательләр бар, әллә кемнәр бар. Шулар барысын да җыйдык, ничек безнең авылны дальше алып барырга нинди ярдәм кирәк. Шушындый решениеләр чыгардык. Һәм алар Аллага шөкер ярдәм итәләр. Менә шундый әйберләр тоже кирәк. Менә что касается бу булачак съездмы, җыелышмы, менә мин съезд турында әйткәндә, ул зур громкий слово. Мин Канибаев белән солидарен. Булсын форумы, булсын конференцияме, но җыелыш кирәк. Җыелышта татар, без бит менә общественный организациянең лидерлары җыелып кына одно. Әгәр без халыкны җыйсак, безнең артта халык белән аларны эш әйтсәк, проблемалар бар, дөрес. Безнең мәктәп тә кирәк, татар садиклар да кирәк, ТНВ да кирәк, газета да кирәк. Үзебезнең динебезне буенча сөйләргә ТНВда берәр сәгать булса да сөйли торган возможность та кирәк. Әллә кирәк. Татар авылларында менә шулай итеп мәктәпләрне япмаска, нинди помощьлар кирәк, шулар барса кирәк. Но булсын ул форумы или конференция бүтән булсын. Без теге ачуын китермик. Как бы правительство, ну да, анда управление национальной политики Самарской области, алар белән бергә киңәшергә кирәк. Ә җыелыш кирәк. Но Сабан туенда, я думаю, Сабан туенда ул булмый. Аны серьезно подготовленный булсын. Булсын ул баштан до обеда бер төрле шушы форум или конференция. Аннан соң инде ял, концерт монда, бүтән берме. Но бөтен шушы протоколларны просьба итеп, требование түгел, просьба булсын татарлардан. Шушы правительство матур итеп куярга өстәлләренә. Җыелып менә шушы протокол белән барырга шушы лидерларга, губернаторга, правительствога. Мин шулай уйлыйм. Рәхмәт. Правильно. Әгәр дә безнең бөтен татар